Assalamu alaikum muhtaram ahiler ve ahitler. Cazvəgizni yekişenigizni qoyulas ve sarayının ulları kanalına rəhim etiniz. Bugünkü mevduğum bulaşaq Bilim.ru internet radyosu. Nindi ol, kim için, nerse için, ne bilen kızıqlı. Bu şağılışım benim bulaşaq mətbu xəbər sərləvhəsindən Allah'a tapşırdık. Mənə bir neçə gün elək mən Bilim Radyosuna tap buldum. Hazır onun saytında göstərəm. Mənə ondan şunday motor saytı var. Bilim Radyosuna. Ələ mənə yazılған balalar həm yaşösmürlər üçün internet radyo. Mında dersten de mənə bilim radyosu bilingual bilim biru həm mədəni ağartı balalar həm yaşösmürlər üçün internet radyosu. Mədəni mirasını, ailə qiymətlərin həm tradisiyaların saqlaw, öz üstündə iş, şəxs bularaq formulaşu, fən həm məğarif üsəşi, balalar icadın populyarlaşdırı, həm taratu. Mənənin cəməğəsi, avtor müəllifləri, direktorları, mühərrirləri, həm yanılıqlar ilişi, konkurslar mında bulğan ikən, til cəmqiyyət həm məlumatı texnologiyalar, көңілім, Silenləri төбәк ара онлайн şiir оқучылар бәйгесе. Яхшы şiir оқучылар бар. Һәм карыйбыз безнең интернет радио тарихында фото һәм видео мизгелләр. Ярар. Демәк, хәзер тапшыруларны карыйк. Нәрсәндә нинди тапшырулар бар икән аларның? Менә күрәм, аларның әкият тапшырулары бар, дискотека, музыкаль тапшырулар, мультмюзик, первый мое перо, мәңгелек моң, ә син беләсеңме? Белем вики, белем ньюс, татарча тапшыру, белем энциклопедиясы, минем җырым, халык әйтсә хак әйтә. Bildirülər, qıtlavlar. Ничек аңладым, монда русча да тапшырулар бар. Менә карагыз әле, монда рус дип язылган белем вики тапшыруы, ул русча алып барыла. Мое перо да ул да русча алып барыла. Хәзер карыйбыз. Минем каләм. Үз каләмнәрен сынап карарга теләгән яшь шагыйрьләр һәм язучылар өчен рубрика. Bilmim, ул русчамы, татарчамы? Бәки. Путь к себе яшүсмерләр һәм аларның ата-аналары өчен психологик проблемаларны күтәргән тапшыру. Алып баручылары һәм чакырылган психологлар актуаль проблемалар һәм аларның шишу усуллары турында фикер алышалар. Шулай ук сезнең хатларга һәм сорауларга җавап бирәләр. Файдалы да булырга мөмкин. Бу тапшыру. Әмма булай әгәр дә проблемаларны шишүгә карасаң, бар проблемаларны үзеңә шишергә кирәк. Кешедән сорамаска кирәк аларның шишелешен. Бар кешеләр кешедән сорыйлар, психологлардан сорыйлар үзенең мәшәкатьләренең, проблемаларының шишелешен. Ул дөрес түгел, минемчә.
Ярар. Ну, әгәр дә аңар карасаң, минемчә, безнең ислам дине күпкә булыша барча проблемаларны шешергә. Чөнки Коръәндә күп мәгълүмат бар үзеңнең әгәр дә булса проблемаларны шешергә һәм ничек яшәргә. Хәдисләрдә дә бар безнең күп мәгълүмат. Ярар. Дәвам итик. Проблемалар булай тапшыруларны караны. Халык әйтсә хак әйтә. Бу нәрсә турында? Иң актуаль мәкаләләрне һәм әйтемнәрне ишетергә мөмкинлек бирә торган рубрика. Яхшы. Минем җырым. Минем җырым яшь автор башкаручыларга популярлашыр өчен мөмкинлек бирә торган рубрика. Дөрестән дә яшүсмер баланы, яшүсмер кешене мондай җырларга өйрәтү ярар. Төшереп калдырык моны. Мәктәпләр хит парады, яшь максатчан артистлары һәм популярлаштыручы кызыклы рубрика. Бу да музыкаль тапшыру. Күбрәк мин теләр идем музыкаль тапшыруларның аз булуын, әмма әдәби тапшыруларның һәм фәнни тапшыруларның күп булуын. Күңел түреннән шагыйрь сөючеләр өчен әзерләнгән кызыклы тапшыру. Аңладым. Көлке дин хикмәтләре. Радиобызда көлү һәм елмаю өчен каралган вакыт. Аңладым. Мәзәкләр. Читать или не читать. Тапшырылуы чыгарылыш өчен сыйныф укучыларына дәүләт имтиханына әзерлек максатыннан эфирга чыга. Тапшыруга югары уку йортлары галимнәре, югары категорияле укучылар һәм ОГ-ЕГ эшләрен тикшерүче экспертлар чакырыла. Файдалы тапшыру. Безнең, беләсезме, ЕГ-не һәм ОГ-не татарча бирмәү сәбәпле без рус телен өйрәнергә тиешбез. Менә шул проблема бар безнең татар милләтендә. Ярар, әдип сүзе тапшыруы. Әдип сүзе тапшыруында танылган язучылар, шагыйрьләр, әдәбият галимнәренең афоризмнары, канатлы гыйбарәләре яңгырый. Тыңлаучы аларны отып ала, язып куя, хәтерендә калдыра, чөнки киләчәктә әлеге сүзләр һичшиксез ярдәмгә килерләр. Яхшы тапшыру. Дөрестән дә миңа ши тапшырулар. Әгәр дә бу күңел түреннән ул да шагыйрь сөючеләр турында. Кичә, бүген, иртәгә тапшыруы билгеле бер көннәрдә булган вакыйгалар, яңалыклар, төрле хәлләр турында. Ул да кызык булырга мөмкин. Һөнәр иленә сәяхәт. Бу да өлкән сыйныф укучылар өчен файдалы булачак. Яхшы аңлашылды. Сәламәт тәндә сәламәт акыл. Балалар һәм яшүсмерләр өчен сәламәтлек турындагы тапшыру. Биредә алып баручы яшүсмерләрне кызыклы киңәшләр белән танышырга һәм төрле күнегүләр эшләргә өнди. Әдәби дәрья
әдәбият дөньясында алып керә һәм язучылар белән таныштыра торган тапшыру. Биредә яраткан язучыларыбызның әсәрләре белән генә танышып калмыйча, үзләре турында кызыклы фактлар да ишетергә мөмкин. Дөрестән дә тапшырулары шактый. Миңа булай тематикасы күбесенчә шый, матур. Менә аларның карыйк сеткасын. Менә 6 сәгатьтән тапшырулар башлана һәм 9-9-9-9-га кадәр ярар. Матур тапшырулар. Менә чакырылган безнең кунаклар. Булай миңа радио шый, әмма булай ни әйтәсем килә, ни җитми миңа бу радиода. Дөрестән дә миңа җитми монда дини тапшырулар. Дини тапшырулар дөрестән дә кирәк, чөнки безнең динебездән, ислам динебездән, хадис һәм Кураннан һәм Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның сирасыннан бик күп мәгълүмат алабыз, бик күп файда үзебезгә алабыз. Ул файда яшь үсмерләр өчен күп алар өчен дә кирәк, һәр кешегә өчен дә кирәк. Төрле вакытта кирәк. Менә шулай. Менә шундый радиога мин тап булдым. Сезнең өчен сөйләдем бу радио турында. Шукран. Шәрехләрегезне вәки эше билгелесен онытмагыз. Yazılırga da unutmagыз. Минем каналыма булышыгыз. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху.